Ey bu гомер дигәннәре. Һәр бәйрәмне дә адәм баласы шул кадәр ылы шатлык аркылы каршылый. Шул чак үзенең ылыгайган мәлен сизми кала, дип башлана зур ширекли авылына юлланган котлау сәламе. Бүген үзенең 45 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Нугайбекова Галия Айса кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан безнең тапшыру аркылы котлап, җылы теләкләрен аңа әнисе Гөлия, әтисе Айса, энесе Арслан, киленнәре Дания, балалары Расим һәм Айнур җиткерергә ашыгалар. Татлы алмам гаиләбездә көтеп алынган беренче балабыз булып дөньяга туды. Кыз бала аналар өчен никадәр якын икәнен сөйләп тә бетергесез. Кызлы ана, бәхетле ана дип тикмә генә әйтми торганнардыр. Шөкер, миңа да бу бәхетне татырга хак Тәгалә язган. Балам кичкенәдән үк бик уңган, акыллы, тырыш булып үсте. Үзеннән соң туган энесенә карата да бик ягымлы өлкән апа була алды. Башлап мәктәп, аннары уку йорты. Шушы килеш үсеп җитеп, кышчыгыбызның канатларын ныгыганын тоймадык. 2000 елны сөйгән ярын киябебез Нугайбеков Рамил Равиловны очратып матур гаиләләрен кордылар. Гаиләсендә дә ул җылылык һәм мәхәббәт учагын саклаучы уңган куллы чын хуҗабикә булды. Ике баласы өчен улы хәрефтән ана, яраткан тормыш иптәше өчен бик кадерле, ягымлы хатында. Аның яшәешенә бүген карап, мең килле шөкер дип Худайга рәхмәтләр укыйбыз. Балам, менә инде үзең дә чак кына гомер уртасына җитеп барасың. Син үзең дә олы тәҗрибә туплаган хатын буларак бик күпләрне аңлыйсың. Шуңа да юбилей көнендә сиңа булганың өчен, безнең хакта һәр вакыт кайгыртып яшәгәнең өчен рәхмәт укыйм. Дугаларым астында Хак Тәгаләнең фәрештәләр канаты астында сакланып яшә. Бер кайчандыр кайгы җилләре капкагызны тапмасын. Балаларыгызны чын кеше итеп тәрбияләп үстереп, аларны олы юлга чыгарып, бар казанышларына да шатланып яшәгез. Кеше күзе, кеше сүзе гомердә арагызда булмасын. Бүгенгедәй энең белән ничек тигез килеш яшисез, алда да туганлык җепләрегезне өзми аралашып, җаныбызны тыныч итеп гомер кичерегез. Бу бер көнлек дөньяның һәр иртәсендә елмаеп кына каршыла. Без барыбыз да сине бик яратабыз, якыныбыз. Кызым, кадерле апабыз юбилейын каршылый. Килеп җиттек бәйрәменә бар киртәләр аркылы. Капшык-капшык теләк ява, бездән иң олылары. Сызламасын сырхаулардан аның аяк куллары. Бәрәкәтле тормыш итеп биләсеннәр тапканны. Парлы килеш көтсеннәр ул алда оныклар кайтканны. Һәр көннәре бәйрәм сыман шатлыклар тик китерсен. Тулы саулык һәм нык иман 100 яшьләргә җиткерсен. Яратабыз сине, балам, бар өй эшебез белән. Шатланабыз бәйрәмеңдә дус, туган, күрше күлән. Хөрмәтле Галия Айсеевна, юбилейегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Yazda түгел, күздә түгел, кыш көне син тугансың. Аппак карлар кебек үзең шундый чибәр булгансың. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет, шатлык, озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет, шатлык, озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Син шибәрдә ясап куйган шикелле, яшь гомерләр үтеп бара, кайтарлы икелле. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет, шатлык, озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет, шатлык, озын гомер бирсен Ходай үзеңә.
Алтын емілі өтсін сенің туған күнлерің, иминлікте, исәнлікте өтсін ләғ өмірлерің. Қарлар ява, сенің туған күніңде, бәқіт шатылық қызым ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңде, бәқіт шатылық қызым ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңде, бәқіт шатылық қызым ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңде, бәқіт шатылық қызым ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңде, бәқіт шатылық қызым ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңде, бәқіт шатылық қызым ғұмыр берсін Құдай өзіңе.